Никулино авылында гомер кичерүче Рахмаевлар гаиләсендә бүген матур тантана. Гаилә башлыгы, булдыклы әти Равил Юнус улы үзенең матур туган көнен каршылый. Истәлекле гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Расимия, кызы Галия кияве Радик, оныгы Амир, улы Рашид, килене Диляра, кодагысы Румия, кодасы Равил, кодагысы Зөһрә котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1968 елның 5 июлендә Зур Ширкли авылында якты дөньяга аваз салган. 8 еллык мәктәпне тәмамлап, Кузнецк шәһәрендә зоотехник һөнәрен үзләштерә. Матур гаиләсен корып, Никулино авылына күчеп китә. Алтын куллы кешебез гаиләдә бар эшне дә үзе булдыра. Тырышлыгы таң калырдай кешебезгә бик күпләре кирәкле һәм алтынга тиң булган киңәшләр артыннан чабалар. Тату гаиләнең нигезе ихласлык, мәхәббәт, ышаныч һәм тугрылыкта. Бер-береңне аңлап яшәгән чакта гына шул кадәр бергә гомер итәргә мөмкиндер ул. Әйе, канатлар парлы булганда гына яшәү үз матурлыгы белән ачыла. Син тормышыбызның тоткасы, гомерең буе барыбызны да үз канатың астында алып яши белүең өчен чын ир әти була белдең. Шуңа да гаиләбездә абруең һәрвакыт зур. Син дип җанатабыз, яратабыз, санлыйбыз. Рәхмәт, мең рәхмәт барысы өчен дә. Асыл ирләр генә үтә алган, тигез сукмаклардан атладың. Батыр йөрәк, талмаз беләк белән җил давылдан безне сакладың. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмә, бәхетләрең булсын гомерле. Яратамын сине, минем өчен син бик газиз һәм бик кадерле. Әтиләр еш кына бу тормышта әниләрнең ышыгында калалар. Әйе, әниләргә җырларны да, шигырьләрне дә багышлап күбрәк язалар. Ләкин әти дигән кешеләр алар әниләр белән бер рәттән безнең хакта кайгыртып, безнең өчен җаннарын кызганмыйча, саулыклары, вакытлары белән санашмыйча хезмәт куялар. Балаларым матур үссеннәр дип тырышалар. Безнең әтиебез дә нәкъ шундыйларның берсе. Гаиләбезне бар җилләрдән дә ышыклап, бар авырлыклардан да саклап яши ул. Әтиебез, әниебез өчен бик кадерле яраткан гомер юлдашы. Алар икәү бергә гомере буе кулны кулга тотып, бу тормыш буйлап атлап киләләр. Сөекле әтиебез, кадерле кодабыз. Бүген синең матур туган көнең. Гомер бәйрәмең белән котлап, без ихластан сиңа саулыклы, бәхетле, озын гомер телибез. Без олыгайсак та синең өчен һаман балалар икәнебезне сизәбез. Синең бер карашыңнан балачактан ук барысын да аңлый идек. Әйткән сүзеңнән чыгарга тырышмыйча яшәдек. Һәм бүген дә нинди генә эшләр башламыйк, синнән башта хәер-фатиха һәм киңәш алабыз. Кадерлебез, мең яшә, безнең бәхеткә, әниебез бәхетенә. Туган нигезебезнең утлары озак сүнми янсын. Анда безне каршылар өчен исән-имин сез булыгыз. Әтиемнең ышыгында үстем, нәкъ биек таулар артында. Бүгенгедәй гомер иткән сыман матур яшә әле тагында. Янәшәңдә сөйгән гомер ярың, тирә-юньдә балаларың, бер кайчан да капламаса иде баш очыңны кара болытларың. Барсы өчен сиңа рәхмәт укып, котлар өчен килдек кунакка. Синең яннарыңнан әти җаным китеп булмыш ул озакка. Язсын Раббым озын-озак кына бала булып безгә калырга. Газиз булган әти-әниемнең яннарына сөенеп кайтырга. Котлы булсын әти туган көнең, бәхетләрең тулсын бер бөтен. Иң матур, иң шатлыклысы булсын син дөньяга туган көн бүген. Кадерле Равил Юнусович, яраткан хатыныгыз, балаларыгыз һәм кода-кодагыларыгыз теләкләренә без дә кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Кеше әти,
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне улы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең